Бәхет өчен күпме кирәк? Фәлән кадәре акчам булса, миннән бәхетле кеше булмас иде дип уйлыйбыз кайчак, гына шомлыгына каршы. Бәхет дигәнең нибары акчага гына корылса, байлар арасында бәхетсезләр булмас иде. Чөнки җир йөзендәге һәм Худайга шөкер бөтен тормыш шатлыкларын акча гына алмаштыра алмый шул. Ләкин акча бәхет китерми дип аңардан бөтенләй башта тарта алмыйбыз. Чөнки безнең гади көндәлек тормышыбыз акча галиҗәнәпләренә бәйле. Иң тәү чиратта ул безгә тормыш уңайлыкларын бүләк итә. Акчабыз булса, торак җиткерә, автомобиль сатып ала, яхшы итеп ял итә, квалификациялы дәвалануга ия була. Балаларыбызны аякка бастыра һәм башка яхшы гамәлләр башкарып алабыз. Тик акча бер букча булса да, ул кешене көтелмәгән күңелсезлекләр, афәтләрдән саклый алмый. Кара көнгә исәпләп акча җыючы байлыгын гел арттыру, тапкырлау турында янып көеп яшәп, акча кулына әверелә. Икенче төрле әйткәндә, бу кеше өчен акча наркотик әфьюн сыман бер әйбер. Әгәр үзем яисә якыннарым авырып китсә, әгәр эшсез калсам, өемдә янгын чыкса яисә талап чыксалар, менә шуның ише сорауларны гомер бакый үз-үзеңә биреп яшәсәң, бөтен гомерең шушы кара көнгә эшләү белән узачак. Чынбарлыкта көтелмәгән тормыш авырлыклары үзеңне аяктан бәреп йыкканда акча түгел, ә туган тумача, дус-ишләр, бәйләнешләр, белем, сәләт һәм булдыклылыгыбыз гына коткарачак. Ә менә бөтен өметен тик акчага гына баглаган кешеләргә тормыш үзе ачы сабагын бирә. Мондыйларны әйләнә тирәсендәге кешеләр хөрмәт итүдән туктыйлар һәм авыр чакта аңа ярдәмгә ашкынып бармыйлар. Акча кешегә ирек бүләк итә диләр. Акча көтмәгәндә күктән ишелеп төшсә дә, мирас, лотерея оту һәм башка, аны акыл белән урнаштыра белергә кирәк. Өстәвенә, әгәр эшләп йөрсәгез, яшәү дәрәҗәсен түбән төшермичә, саклап калу өчен гелән уйланырга туры киләчәк. Акча ни кадәр күбрәк, җаваплылык та шул кадәр зуррак. Беләсегез килсә, хәтта иң байлар да туйганчы байлыклары белән ләззәтләнә алмыйлар. Ерак сәяхәтләргә чыгу өчен, рух шөгыльләре өчен аларга вакыт җитми. Акча кешегә канагатьлек хисе бүләк итә диләр. Әйе, акчалының күңел өчен яшәү өчен мөмкинлекләре артса да, шатлык хисе яшәгән саен кими генә бара. Чөнки кеше бөтен тормыш рәхәтлекләрен ала башласа, аның баш миенең билгеле үзәкләре тулышып, шатлык гормоны запаслары тиз арада юкка чыга. Акча үз-үзеңә хөрмәтне арттыра диләр. Әлбәттә, әйтик, элекке классташларыгыз, курсташларыгыз һәм хәтта хезмәттәшләрегез белән чагыштырганда сез зур финанс уңышларына ирештегез ди. Ләкин башка яктан сезгә караганда уңышлырак булган якын тирәгездәге кешеләргә күз салыгыз. Хәзер уйлап карыйк. Зур акча дип үз-үзеңне шул кадәр камчылау кирәкме соң? Акчаң булса, хәтта сөюне сатып алып була диләр. Һичшиксез, акча кыштырдатып ниндидер мөнәсәбәтләр сатып алырга мөмкин. Ләкин сезгә бу әле мине яратканга күрә шулай елмаямы? Әллә акча янчыгым симез булгангамы дигән уйлар тынга бирмәскә мөмкин. Америка галимнәренең тикшерүнеләре акчаның хәерчелек чигендә яшәүчеләргә генә бәхет китерүләрен күрсәткән. Кеше дигәннең яхшы нәрсәгә тиз күнегә.
Яңа мөмкинлекләргә күнегү белән бу аның өчен нормага әверелә һәм яшәешнең икенче планына күчә. Шунысы сәер. Норма дигән нәрсә артык күп артмаганда гына без үзебезне бәхетле тоя алабыз икән. Мәсәлән, гомере буе иске фатирда яшәгән кешене иң зиннәтле сарайга күчерсәң, ул ни эшләргә белми шок хәленә генә киләчәк. Ә менә заманча өйдән заманча фатир бирсәң, ул аның өчен җир йөзендәге иң зур бәхет булачак. Миллионнарча сум акчагыз булса, нишләр идегез? Кирәк булыр идеме соң андый акчалар сезгә? Кешенең кереме 2-3 тапкырга артса, шул җитә дип дәлилли белгечләр. Бу кешегә шатлык хисе бүләк итә. Дәрт-дарман өсти һәм шул ук вакытта тирә-юньдәге кешеләр белән кичергәнешле хәлләр дә китереп тудырмый. Дәрәҗәне ничек белергә? Иң кыйммәтле кибеткә кереп, уегызда иң кыйммәтле киемнәрне киеп карагыз. Нинди хисләр кичердегез? Шатлыклымы, әллә кыенсынулымы? Хәзер эконом класс кибетенә кергез. Товарлары ошыймы? Яки сезнең уегызча алар куелган хакларына тиң түгелме? Бәлки сезгә ярым фабрикатлар сатып алып, үзегезчә тегү ныграк ошыйдыр. Алай булса, тормыш бурычларын чишү өчен иҗади карарга зур акчалар сезгә комачаулайчак кына. Кемнәрдер әйтәләр, бу дөньяда бәхет акчада дип. Теләгән нәрсәне сатып алып яшәү дип рәхәт. Корылган дөньясы гел шулай түләп алып була дип. Теләсәң иптәшләр, теләсәң бик матур мәхәббәт. Кемнәрдер әйтәләр, бәхет бит ул тыныч тормышта дип. Бикләгән ишегең, тыныч җаның диеп кадерле. Сүндереп утларын, караңгыда яшиләр ашыкмый. Үзләре исән чакта ук казып куеп каберне. Җиле таңнарда иркен итеп суларга җырланганча җырларга. Ә миңа ирек кирәк, дала җиле таңнарда иркен итеп суларга җырланганча җырларга. Әйтәләр, җылыда яшәүләре рәхәт дип. Өрмәсә салкын җил, таммаса дип яңгыр түбәдән. Далада куркыныч, нәрсәгә кирәк юлда йөрү дип.
Андылар чын ирекнең нәрсә икәнен күрмәгән. Кемнәрдер әйтәләр, бай дусларың булу бәхет ди. Сорыйсың кирәксә, ярдәмен кирәксә, акчасын. Шулайдыр анысы, тик чынлап теләгән теләгем бар. Бу дөньяда Тәңрем сорашып яшәргә язмасын. Ә миңа ирек кирәк, дала җиле таңнарда, иркен итеп суларга, җырланганча җырларга. Ә миңа ирек кирәк, дала җиле таңнарда, иркен итеп суларга, җырланганча җырларга. Иркен итеп суларга, җырланганча җырларга, җырланганча җырларга. Суд башланыр алдыннан аны залга алып керүгә, нәфрәте шиктән ашкан халык гөш килеп куя. Ул исә тимер рәшәткә эшенә эләгүгә, берни булмаганда иң элек курткасын салып, тамаша кылучыларга үзенең татуировкалы, мускуллы беләген күрсәтә. Күрегез, каршыгызда нинди баһадир янәсе. Без Казан шәһәре Совет районы эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Диләрә Кожненко белән моннан 2 ел элек булган хәтерлеге, афаты ягыннан тиңсез шул фаҗиганың һәр мизгелен күңелебездән үткәреп утырабыз. Судья җинаят кылу сәбәбен сорагач, ничек җавап биргәнен беләсезме? Ди Диләрә Райфатовна. Вак-төяккә тотарга акча бирмәделәр ди. Күз алдына китерәсезме? Юк, күз алдына китерә алмыйм. Ишеткәнемне йөрәк кабул итми, күңел ышанмый. Дөньяда бу җинаятны аклар сәбәпләр юк. Хәтта йырткыч шулай эшләми. Тында алмый, әңгәмәдәшемне тыңлыйм. Күз алдында 2005 елның 22 августында булган хәлләр килеп баса. Бу иртәгә каршы төндә балалары Ольга белән Олег өчен утка суга керергә әзер ана нинди төшләр күрде икән. Улын үзенең дәвамчысы итеп күргән, горурлыгы, мактанышы булган малаена зур өметләр баглаган әти кеше нинди уйлар белән уянды икән. Нидән башланган соң ул 3 гомерне бер селтәүдә юк итүгә этәргән низах? Беренче карашка юктан гына. Гел 4-ле, 5-ле билгеләрне генә укыган малай көтмәгәндә, уйламаганда техникумга барам дип белдерә. Әти-әнисе аны үгетләп бу уеннан кире кайтаргач, алайса әзерлек курсларына йөрим, акча бирегез ди. Әнисе яна үгетләп карый. Нәрсәгә сиңа ул курслар? Син булай да әйбәт укыйсың. Әмма бу сөйләшү гаиләдә әкренләп киренкеләнә барган мөнәсәбәтләрне тагын да кыздыру, өскә калкыту һәм ниһаять җинаят эшләүгә җиткерү өчен бер сәбәп кенә була. Әйе, малай мәктәптә яхшы укыган. Совет районының 72-нче урта мәктәп директоры Валентина Цепенюк һәм класс җитәкчесе Людмила Хрущева имзасы белән
11 В класс укучысы Максимов Олегка бирелгән характеристиканы укыгач, тагы бер тетрәнү кичердем. Ни өчен дигәндә, без бит потенциаль җинаятьчеләрнең күбрәк икелегә укучы, тәртип бозучы, балигъ булмаган яшь үсмерләр комиссиясендә исәптә торучы, әти-әнисе эчкече булган балалар арасыннан чыгуына күнеккән. Ә монда менә нәкъ киресе. Максимов Олег 72-нче мәктәптә 2-нче класстан бирле укый, диелә характеристикада. Уку барышында мәктәп программасын әйбәт үзләштерүен күрсәтте. Тәртибендә тайпылышлар сизелмәде. Психологта, социаль педагогта исәптә тормады. Өлкәннәргә карата игътибарлы, спорт белән шөгыльләнде, кул көрәше секциясына йөрде. Соңгы вакытта лидерлык сыйфатларын күрсәтә башлады. Яшьтәшләре белән дустана мөнәсәбәттә, ләкин якын дуслары юк. Кече классларда класс старостасы булды, ярышларда, концертларда катнашты. Әти-әниле тула сәламәт яшәү рәвешен алга куйган тәртипле гаиләдә тәрбияләнде. Әти-әнисе һәр вакыт мәктәп белән тыгыз элемтәдә булып, һәр даим кызыксынып тордылар. Судка кадәрге җентекле тикшерүләр Максимовлар гаиләсендә низахның чыннан да күптәннән баруын, август айында кискенләшүен ачыклады. Хәзер инде безгә бу вакыйгаларда күп нәрсәне фаразларга гына кала. Әлбәттә, хикмәт акча бирмәүдә генә түгел. Әти-әнисе Олегны шикле компанияларга җибәрми башлый. Вак-төяккә акча бирүдән туктый. Аңлашыла ки, малайның бузык юлга кирип китүеннән курка. Димәк, яшүсмер күрше-күлән әйткәнчә ул кадәрле үк тәти егет булмаган. Көннәрдән бер көнне Олегның апасы Ольганың зур суммада акчасы югала. Апасы әнисеннән шикләнә. Әнисен шешәдәш дуслары арасында исерек килеш күргәннән соң аны урлашуда гаепли. Алсамсың, син генә акча йөртергә тиешме, ди Олег апасына кизәнеп. Әтиләре түзми, улының яңагына китереп суга. Мин башка өйгә кайтмыйм, көтмәгез, ди яшүсмер. Һәм иптәшләре белән машинага утырып күздән югала. Шул көннән соң Олег күрше-күләнгә, таныш-белешләргә әти-әнисенең 3 айга Франциягә җыенуы, тиздән сәяхәткә китәчәге хакында сөйләп йөри башлый. Укытучыларының нәрсә эшләгәнен белмәгән ул диюләренә ышанмыйм мин. Җинаят планы әкренләп, айык акылга, бүтән чарасын алдан күреп әзерләнә. Олег Николаевич, әтисе һәм улы бер исемдә, Юлия Александровна һәм Ольга. Гомерләренең соңгы минутларын санаган 22 август иртәсе. Күңеленнән әти-әнисе һәм апасы язмышын инде күптән хәл итеп куйган фәрештә Иблис 10 сәгать 30 минутта өеннән аракы алып дачаларына китә. Аракысын барып җиткәнче урамда ук эчеп бетерә. Барып җитә, капканы ачып ишек алдына керә. Баскычта бераз тукталып тордым, дияр ул соңыннан. Бәлкем, ниятләгән кара уеннан кире кайтмакчы булгандыр. Вакытлы килдең, ашымда пешеп чыкты, ди әнисе улын күрүгә шатланып. Малай әнисенә күтәрелеп тә карамый. Дәшми генә кешелеккә кия торган чиста киемнәрен искегә алыштыра да, кан чәчеле күрмәсен дигәндер инде. Тышка чыга. Тагын бераз уйланып тора һәм катгый бер карарга килеп сарайга юнәлә. Кайдасың? Монда гына иде бит. Менә икән. Ул сарай пычмагында аунап яткан ковалдына җиңел генә күтәреп, баскыч төбенә килә. Әни, чык әле. Сөйләшәсе бар. Әнисе озак көттерми. Мин дә шулай дим бит. Сөйләшик дим. Бусагыда күренгән бишара ананың соңгы сүзләре була ул. Башына кувалды белән 5 мәртәбә сугудан ананың баш миләре чәчрәп чыга. Аннары
Адәм актыгы әнисенең үле гәүдәсен мунча янындагы кыйга ташлый. Ауга чыккан бүредәй яңа корбаннар көтеп баскычка килеп утыра. Төштән соң эшләр тирәсендә капкада апасы күренә. «Әни мондамы?» дип сорый кыз энесеннән. «Юк», ди малай. «Ишек бикле, ашкычны таба алмыйм. Мин дә аны көтәм». «Кайда йөри икән, өйдә дә юк», ди апасы гаҗәпсенеп. «Бергә көтик алайса». Кыз баскычка килеп утыруга яшүсмер янә үлем коралын кулына ала. Апасының үле гәүдәсен өй артындагы икенче кыйга ыргыта. Бары шуннан соң гына «Мин дачада өйгә керә алмыйм» дип әтисенә шылтырата. Кичке 9-лар якынлаша. 10-лар киткәч, өй янына машина килеп туктый. «Калганнар кайда?» дип кызыксына әтисе. «Кайтып киттеләр», ди улы күз дә йоммыйча. «Димәк, ваймал булганбыз. Ярый алайса, сиңа ашкыч кына бирәм дә китәм». Кесесенә кулын тыгарга да өлгерми ата. Бәлкем ул кем кулыннан үлүендә аңлашмый да калгандыр. Чөнки һөҗүм бу юлы да арттан һич көтелмәгәндә хыянәтчеләрчә ясала. Малай әтисенең гәүдәсен апасын ыргыткан кыйга ташлый. Өстенә тирес салып таптаганда әтисе исән була әле. Аннары җинаят кылучы хәтәр бер тынычлык белән канга баткан кувалдыны чүп савытына тындыра. Иртәгәсен 2 кыйны да цементлап җир белән тигезләргә ниятли. Өлгерми кала. Судка шаһид буларак чакырылган кешеләрнең берсе Олег Максимовның чыннан да оннан 2 капчык цемент сатып алуын раслый. Дачада атна буена музыка яңгырап тора. Адәм актыгы үзенең дуслары белән бергә аулагый уздыра. Кызларга әнисенең, апасының бизәнү әйберләрен бүләк итә, кунакларны әтисенең машинасында йөртә. Машинага пәрәвез сүрәте төшкән бизәк эшләтә. Августның соңгы көне, дөресрәге төне, шәһәрнең криминаль мәгълүмат бюросына аноним хәбәр килеп ирешә. Малайлары бөтен кешегә әти-әнисен Францияга киттеләр дип сөйләп йөри. Миңа калса, ул аларны үтергән. Хәбәр итүче шикләнерлек сәбәпләрне дә саный. 1 сентябрь көнне 11 класска укырга барырга тиешле Максимовны кулга алалар. Ә ул барында ничек булган, шулай сөйләп бирә. Тикшерүгә булышлык итүнең срокны кыскартырга ярдәм итәчәген белә чөнки. Суд психиатрия экспертизасы хөкемгә тартылучының психик авыру булмавын, холкында тәкәбберлек, үч алучанлык, үз мөмкинлекләрен артык бәяләү сыйфатлары өстенлек итүен күрсәтә. Уңай характеристиканы, җинаят кылучының яшен, моңарчы хөкемгә тартылмавын, яшермичә сөйләп бирүен исәпкә алып, суд Максимовны 7 елга ирегеннән мәхрүм итә. Судта ул үзен битараф, тыныч тоткан. Соңгы сүз бирелгәч кенә җанланып китеп фатир турында кызыксынган. Хөкем карары нинди генә булмасын, мин бит барыбер кире әйләнеп кайтачакмын. Миңа кайда да булса яшәргә кирәк булачак дигән ул. Оннан соң гына үзенең опекуны итеп юридик колледжындагы танышын билгеләүләрен үтенгән. Залда утыручы дус ишләрен бар да яхшы булыр дип тынычландырган. Һәм көнчыгыш көрәше серләренә өйрәткән элеккеге тренерына рәхмәтен белдергән. Ни өчен? Аңлашылмый. Тренеры бит аны кайчандыр «Син мондый спортка ярамыйсың» дип куып җибәргән булган. Бәлкем остазы әле ул чагында ук шәкертендә айрата, рәхимсезлек сыйфатларын күреп алгандыр. Һәм тегесе башка күнегүләргә йөрмәгән. Үзенә кирәклесен ул инде алган булган күрәсең. 7 ел күп түгел. Утырамда кайтам. Аның каравы
минем фатирым да, машинам да, бакчам да, акчам да булачак дигән ул. Хәзер Максимов төзәтү тәрбияләү колониясында. Төзәлер микән? Уйласаң, уйлыплар китәрлек коточкыч вакыйга бит бу. Шул ук вакытта һәр кайсыбызга сабак булырдай, ил белән кайгырырдай олы фаҗига да. Мин моны бары урам йогынтысының хәтәре, афаты дип кабатлап әйтергә мәҗбүрмен. Әлеге язманы әзерләгәндә күпләр шул исәптән педагоглар да бик сәер хәл, гаиләдә нидер булгандыр дип әти-әнисенә сылтамакчы булды. Олегның әтисе Олег Николаевичны, әнисе Юлия Александровнаны, кызлары Ольганы белүче танышлары, хезмәттәшләре алар хакында җылыдан-җылы сүзләр генә әйттеләр. Әтисе озак еллар республика медицина хәрәкәтләре үзәгендә оештыру эшләре буенча директор урынбасары булган. Әнисен гомумән дөньяда иң мәрхәмәтле, изге күңелле, ярдәмчел кеше буларак яратып, сагынып искә алалар. Кирәк булса, соңгысын кеше белән уртаклашырга әзер иде. 3 югары белеме була турып та, ашыгыч ярдәм станциясының белешмәләр өстәлендә эшләде. Бер тәүлек эшли дә 3 көн ял итә иде. Күбрәк балалары янында буласы килде. Җәмгыять котылгысыз рәвештә фәкыйрьләргә һәм байларга бүленә бара. Телевизорның кайсы гына программасын ачып карама, шәшке тунда чит илгә сәяхәт турында реклама. Телебездән акча, акча, акча сүзе төшми. Әйтерсең, дөньяда бүтән кыйммәт калмады. Балалар шуна күрә ишетә. Һәм байлыктан кадерле әйбер булмауына ышанып яши башламас ук адаша. Игелек, шәфкатьлек дигән төшенчәләр көн тәртибеннән төшеп кала бара. Без бүген наркотиклар дип шаң сугабыз. Җәмгыятебезне хәлакәткә илтә торган чын мәгънәсендә мәкерле һәм явыз ширнең әлеге дә баягы акчага, байлыкка табыну икәнлеген аңламыйбыз. Шуның аркасында язмышлар гарипләнә. Без моны балаларга аңлатырга тиеш. Әнием иелген, бөкірәйген, тартадыр уфалла арбасын. Шул чаклар исеме төшәдә, кузгата yarasın. Ufalla arabası, yüreğim yarası. Şıkırlı yollardan yerakla barası. Türmüşünün nujası, tüyelgen arbanı tortadır hıyalay bir oğul bolası. Eşertti, oşattı, yaşattı. Anladık biz onun faydaсын. Şuna da zarlanmay birişmi. Torttık
biz ufalla orbasın Ufalla orbası yüreğim yarası Şıkırlı yollardan yıraklı borası Turmuşunun nujası tüyelgen arbanı Tortadır hıyalı bir oğul bolası Ol şaklar yırakta kaldılar Yok indi biz tortkan arbalar Şol uzgan günlerge urelep Gümürler tınğına ağalar Ufalla arabası yüreğim yarası Şıkırlı yollardan yıraklı borası Turmuşunun nujası tüyelgen arbanı Tortadır hıyalı bir oğul bolası Ufalla arabası yüreğim yarası Şıkırlı yollardan yıraklı borası Turmuşunun nujası tüyelgen arbanı Tortadır hıyalı bir oğul bolası Әкрен генә урам буйлап атлыйм. Каршыма төрле яшьләрдәге кешеләр очрый. Яше дә, карты да. Берәүләрнең йөзләре нигәдер борчулы, кайгылы кебек. Икенчеләр сиңа ачулы, ямьсез, караңгы йөзләрен багалар. Хәзер кеше белән кеше арасында чын күңелдән исәнлек, саулыкны да сорашканнар аз. Тик бер-берсенә шәфкатьсез, нурсыз йөзләрен төбәп китәләр. Кешенең йөзен күңел көзгесе диләр. Димәк, кешеләрнең күңеле тупас, мәрхәмәтсез, шәфкатьсез микәнни? Без яшәгән җәмгыять бик авыр, катлаулы һәм сикәлтәле. Тормыш бик үк алга бара алмый. Әйтерсең, аны көн саен ниндидер явыз җил артка сөйри. Кешеләр дә җәмгыять белән бергә үзгәрә һәм күпләр үзләренә яшәгән чорның тәртипсез, ямьсез, җыеп әйткәндә, кире һәм караңгы якларын сайлый. Рухи байлыкны онытып, тик матди байлыкны гына үз итә. Күпләр тик үзләре өчен генә яши. Хәтта үз туганнарын, гүзәллек һәм тереклек бүләк иткән табигатьне дә кызганмыйлар. Бәхетне байлыкта гына күрәләр һәм акча кешеләрне
тилеләндерә, начар, явыз юлларга кертеп җибәрә. Елдан ел, хәтта көн аралаш гаделлек, тәртиплелек сүнә бара. Яманлык, шәфкатьсезлек хөкем сөрә. Яшь буын шушы шәфкатьсезлекне күреп үсә. Алар бит башлангыч тәрбияне әти-әниләреннән, үзләре үскән чордан алачаклар. Әгәр дә без аларны яхшы, уңай юлдан атлатмасак, киләчәк буыныбыз, тормышыбыз да мәгънәсез, өметсез булачак дигән сүз. Шуңа күрә яшь буынга бәләкәйдән матур тәрбия бирергә кирәктер һәм кешеләр дә бер-берсенә карата аз гына булса да шәфкатьлерәк, изгерәк булса иде. Үзеңнең тормышың турында гына түгел, башка кешеләр язмышы эчендә кайгыртырга кирәк. Күпме ятим сабыйлар, аяк-кулдан язган кешеләр һәм ярдәмгә мохтаҗ кешеләр җан асрый бит бу дөньяда. Андый кешеләргә шәфкатьлелек, изгелек кылсаң, ул яхшылыгың сине бизи, чын мәгънәсендә кеше итеп күрсәтә. Шәфкатьлелек кылган кешенең эчке дөньясы да болыннарда үскән нәфис, гүзәл чәчәкләр төследер. Электән үк олы яшьтәге әби-бабайларыбыз да кешенең рухи байлыкларыннан иң кыйммәтле итеп шәфкатьлелекне, изгелекне сайлап алганнар. Әле дә бит алар безгә үзләренең иң тәрбияле, уңай, яхшы теләкләрен телиләр. Шәфкатьле, мәрхәмәтле, изге күңелле бул, балам, диләр алар. Минем бик күпләргә сорау биргәнем бар. Сезнең өчен яшәүнең мәгънәсе нәрсәдә, яисә нәрсә ул бәхет? Минемчә, бу ике сорау бер-берсе белән тыгыз бәйләнештә. Әйе, бик якыннар алар. Кемнәрдер сорауларыма үз фикерләрен кертеп тулы итеп җавап бирә, кайсылары каушый, югалып кала. Нигә каушыйлар алар? Андыйларның күңелләре фантазияга бик ярлы минемчә. Яшиләр, ни өчен яшәүләрен, нәрсәгә омтылуларын, үз максатларын белмиләр. Дөресрәге, белергә теләмиләр. Тәүфиклы бул, тәүфигың булса, бәхетең булыр дип киңәш итәләр миңа күпләр. Дөрес сүзгә җавап юк. Бәхет ул барыннан да элек матур тормыш, яраткан эш. Эшләмәгән ашамас дигән әйтем бар халык телендә. Бик хак сүзләр. Яраткан шөгылең булмаса, тормышның ни яме? Үзеңнән соң калдырырга матур эшең булса гына, киләчәккә омтылырга була. Якты, туры юлың булса, һич тайпылмый куйган максатыңа ирешергә буладыр, минемчә. Син бәхетлеме дип сорасагыз, таяк ул ике башлы дим. Әти-әни тормышы белән чагыштырганда, без байлыкта, туклыкта яшибез. Бу зур бәхет ләбаса. Баш очларында бомбалар сызгыра торган Чечня, Гыйрак халыкларын уйласаң, гомумән шөкер итеп туймалы түгел. Кайда кунарга, ничек төн үткәрергә белмәгән мискеннәр күпме? Алар тормышы белән чагыштырсаң, без җәннәттә яшибез. Адам баласына яраткан эше булса, зарлану гынахтыр дим. Китәр, менә шундый заманы җитәр. Биналарда бөек булыр, эче тулы җиһаз.
ризыклары үлчәү булыр. Менә шундый заман җитәр. Атасыз бала күп булыр. Маллы кеше карун булыр. Мәчетләрдә уен булыр. Менә шундый заман җитәр. Балалары түрә булыр. Хатыннары султан булыр. Ирләре аңа кол булыр. Менә шундый заман җитәр. Хатын кыздан уят китәр. Ирен ташлап иргә китәр. Балаларын мәхрүм итәр. Менә шундый заман җитәр. Малында бәрәкәт булмас. Ашында татлы тәм булмас. Күлмәгенең җиңе булмас. Менә шундый заман җитәр. Ирләрендә гайрәт булмас. Хатыннарын тыя алмас. Хәмер эчеп туя алмас. Менә шундый заман җитәр. Әдәмнәрнең өсләрендә аллы гөлле кием булыр. Берсен салып, берсен кияр. Менә шундый заман җитәр. Менә шундый заман җитәр. Яшәү өчен, исән калу өчен кеше бер туктаусыз көрәш алып барган. Ачлык белән дә, табигать китергән бәла-казалар белән дә көрәшергә туры килгән аңа. Тик шулай да күбесенчә кеше бер-берсенә каршы көрәшкән. Ни генә булмасын, бер кайчанда җирдә оҗмах булмаган. Ләкин бер-берсенә дошманлык тойгысына караганда, шулай да яшәргә омтылыш кешедә һәр вакыт көчлерәк булган. Нурихан Фәттах. Ата-ананы хөрмәт итү, олылау барыбызның да күңеленә сеңгән. Һәммәбез дә ял вакытын көтеп алып, үзебезнең гаиләбез яки туганнарыбыз янына барып, тизрәк күңелләрен күтәрергә, куандырырга ашкынабыз. Без дә әти-әнигә ияреп, нәнәй, карт әти янына юл тоттык. Бүздәккә якынлаша башлау белән, аның җәйрәп яткан басуларын, тугайларын әллә кайдан күрәсең. Шарбаш авылының бакчаларында үскән шомырт агачлары язын ап-ак бөдрә, чәчәкләре белән хәтта тәрәзәләрне каплый. Әллә кайдан нур чәчеп торган зур йортның капка төпләренә килеп туктап, яшел чирәм аша өйгә кердек. Өй хуҗалары, минем карт әти һәм нәнәем безне әллә кайдан күреп, каршы алырга ашкынып чыктылар. Без аларның хәлләрен сораштырып түргә үттек. Шулай әллә нәрсәләр турында сөйләшеп, көлешеп утырган җирдән хәзерге көндә барган күңелсез хәлләр турында сүз чыккач, нәнәй кинәт җиттиләнде. Шунысы уйландыра. Авыл электән элек әхлаки сафлык үрнәге булган. Анда таза саф күңелле кешеләр яшәгән. Ишекләрен бикләмичә йөргәннәр, ихаталарында да бер нәрсәләре дә югалмаган, диде ул. Хәзер нәрсә булды соң дип сорагач, ул сүзен тагын дәвам итте. Илдә барган социаль үзгәрешләр, матди җитешсезлекләр барысының да бәкәленә суга. Авырлыклар беркемне дә урап үтми.
Авыл халкы әлегә бирешми. Колхозда эш хакын күрмәсә дә, халык бар көченә тырышып, күпләп мал асрый, сугым суеп, базарда сата. Акчасы җитәме, җитмиме, яшәргә тырыша. Барыбер көн күреш кирәк ярагын, кыйммәтле җиһазын, җиңел машинасын сатып ала, бер-берсе белән кем узардан ярышып яши. Икенче ямсыз күренеш кешеләрнең бер-берсенә рәхимсезлеге, битарафлыгы. Бу сыйфат бигрәк тә хәзерге яшьләргә кагыла. Кая гына барма, шул күзгә чагыла. Мәсәлән, вокзалга барсаң, гел шул гадәт, чиратка басмау. Без картлар басабыз да, яшьләр. Алар бит мин чиратсыз да билет алам дип кенә эндәшәләр һәм этенә-төртенә үзләренекен эшлиләр. Бүгенге көндә яшь буыннарның рухи сәламәтлеге аларның матди хәле белән тыгыз бәйләнгән. Яшьләргә эш урыны юк, тапсалар да хезмәт хакы аз түләнә. Яхшы һөнәр алу өчен белем кирәк, уку йортларында укырга керү түләүлегә әйләнеп бара. Әни дә нәнәйгә кушылып, әйтәм бит инде мин сезгә тырышыгыз дим. Ленин бабагыз укырга дигән, шуны онытмагыз диде. Нәнәй сүзен дәвам итте. Күпчелек халыкның кесәсе сай. Кемдә дөньяви мәшәкатьләрне җиңәргә юллар эзли, тырыша. Шәфкатьлек бар ул дөньяда. Булмаса, тормыш бетеп, кешелек юкка чыгар иде. Бу хакта уйлану да урынсыз. Алдыңда шундый матур дөнья, искиткеч табигать тора бит. Кулың, башың урынында булса, барысын да җиңеп була. Яшьләр үзләренә лаеклы урын таба алмасалар, алар бузыклык юлына басалар. Кемгә ышанырга белми башлыйлар, чөнки кайбер түрәләр урынга утыру белән беренче чиратта үзләрен кайгырталар. Байлык, акча туплыйлар. Соңыннан кеше үзен кеше итеп хис итми. Бер-берсенә йырткычларча карый башлый. Булар барысы да Россиянең киләчәгенә булган ышанычны югалттыра. Шуңа күрә тормыш кыйммәтләрен, әхлак нигезләрен саклау зарур. Кеше үзе зур байлык. Ул шуны аңласа, бар көче белән илебезгә файда китерә башлый дип нәнәй сүзен тәмамлады. Без барыбыз да шушы хәлгә күп итеп мисаллар китереп, ачык итеп сөйләшеп утыргач, вакытның узып киткәнен сизми дә калганбыз. Төн китәргә җыендык. Нәнәй картәтигә күп итеп рәхмәтләребезне әйтеп, саулашып, кайтырга юл тоттык. Мин уйларымнан арынып, тирә-якка күз салдым. Әйе, ничек кенә булмасын, яхшы кешеләр күбрәк. Халкыбызның милли сыйфатлары изгелек, эш сөючәнлек, яшәешебезнең төп нигезе булыр дип ышанасы килә. Моңа бар шартлар да бар. Матур бай табигать, иманлы киң күңелле кешеләр. Әлбәттә, халыкның төрлесе бар. Аласы да, каласы да. Әмма дөньяны намуслы кешеләр алып барырга тиеш һәм шулай булсын иде дә. Нәрсә булды сиңа, эй соң дөнья, мал артыннан куа бар халык. Онытыла нигә яшьлек дуслар, онытыла кылган яхшылык. Алтыннарда эшләрдә байлык бит ул бар бер көнлек. Аш күзеңне күрсен нинди матур дөнья, изгелекләр кылсын изгелек. Аш
күзеңне күрсен инде матур дөнья, изгелекләр кылсын изгелек. Нәрсә булды сиңа, әй кешелек, байлык йөри бүген иңелек. Гомер үткәч барда бездән кала, маллар бит ул бары бер көнлек. Алтыннарда кала, көмешләрдә, байлык бит ул бары бер көнлек. Аш күзеңне күрсен инде матур дөнья, изгелекләр кылсын изгелек. Маллар түгел изге эшләр калсын, исемеңне ташка язарлык. Күбрәк кылыйк изге гамәлләрне, сагны безне искә алырлык. Алтыннарда кала, көмешләрдә, байлык бит ул бары бер көнлек. Аш күзеңне күрсен инде матур дөнья, изгелекләр кылсын изгелек. Аш күзеңне күрсен инде матур дөнья, изгелекләр кылсын изгелек. Изгелекләр кылсын изгелек. Талап түгел, хезмәт белән яшәгәнне җир кичерә. Итагать ит табигатькә, рәхимле иш ул кешегә. Төрле чагы була дисең, ә үзең соң нинди кешем? Җирдә тыныч яшим дисәң, изге булсын уяң, эшең. Саклый белсәң җирне, яшә. Яклый белсәң җирне, яшә. Рәхәтләнеп эшлә, тир түк. Йыртлаш кына булма берүк. Аллаһ белән элемтәгә керә алмаган вак бәндәләр әшнәләшеп тик үзара җепләр белән бәйләнәләр. Алар уйлый, яшәү өчен нәфес белән бизнес имеш. Дәртләндергеч төп этәргеч булып саналырга тиеш. Инде җәйге фасылны да кысып файда сава алар, акча янга кала диеп канга агу сала алар. Вакыт белән шаяруны галәмсизме дип уйлыйлар. Яз җитүгә кеше сайын 1 сәгать вакыт урлыйлар. Вакыт парадоксы дигән хикмәт сирен белсә һәркем, гомер ритмы бозылганын тоеп яшәр иде һәр көн. Хәйлә түгел, намус кына аклый акыл өстенлеген, кымагайның бүксәсендә үсә рухи мескенлеге. Нәфис түгел, намус кына саклап тора дөнья көен. Көйе киткән мәгышәтнең бәясе суқыр бер тиен. Эзәрлекләп торса әгәр бәндәләрне рух куллыгы, тәмуққа әйләнә аның бар рәхәте һәм муллыгы. Ни файда бар? Бу тормышның мәгънәсе юк дип йөрүдә,
гомернең мәгънәсе аңа үзең бер мәгънә бирүдә. Яшәү фәнен аңлар өчен диндә кирәк диаматта. Тереклекнең тылсым сире ачылыр фақат кыямәттә. Эзлисе юк күз алдында рухы катыш маттасы да, шуннан гайры ни эләксен җан белән тән җәтмәсенә. Океан бай ул агымнарга, солына да, уңына да, хакыйкать тик берәү генә, меңенә дә, унына да. Укучым аңлар дип уйлыйм, эшкерсез бу әңгәмәне. Дин сирендә, фән сирендә аша торыр галәм әле. Күктән иңдерелгән канун, нигә дисәң, җирдә нигез. Аягың җирдә, башың күктә, шуңа күрә таләп тигез. Җирдә, күктә уртак оя. Җир кешесе галәмнән ул. Җир шарының күчәренә нур җеп белән бәйләнгән ул. Күкләр язган кагыйдәгә иярә бел, артыр көчең. Бәлки җирдә язылган ул күк рәхмәтен татыр өчен. Күкләр канунында бозма, миңа җайсыз ул дип кызма. Олыла җир канунында, без бит әле җир кулында. Судан көлмә, нык сусарсың. Җилдән көлмә, җилгә очарсың. Ак каенга якма кара, юкса каргышка дучарсың. Шишмә суны былчыратма. Җир туфракны борчыма син, каныңны тый, кирәгеннән артык хәтта үрчмә син. Күзәт серле сырлар изен, ачылар өченче күзең. Барып җитәр һәр йөрәккә тик йөрәктән чыккан сүзең. Дуслар белән туганлашып, туган белән дуслашырга вакыт сиңа. Шул хыялны чынга ашыр бу гасырда. Күктән бер сөрелгән идең, инде җирдән сөрелә күрмә. Хаят нурын җиргә чәчкән даһи сиргә омтыл, үрлә. Шул бөек сер сине дә бит китерә уй хәрәкәткә. Уйлан кеше, уйсыз калсаң, тарыуың бар хәлакәткә. Тарат җиргә сафлык белән гаделлек энергиясын. Шул бурычны үтәсәң тик булалырсың җир иясе. Ашкынсаң да йолдызларга, җирдән кубып китә алмассың. Икар сыман кояшка да имин барып җитә алмассың. Сөрелмәдә, куылмада, сүрелмәдә, суынмада. Син үзеңне үзең яшәрт, үзең белән җирне яшәт. Тазарыр җир, узар дәһшәт. Күкләр күкрәр яшен яшнәп, явар яңгыр кыеп-кыеп, ял иткәчтен, ыеп-ыеп, уяныр җир җигәр тоеп. Там кояшка карап кеше яңа баштан чыгар юлга. Акыл башта, хис йөрәктә, тормыш мәрхәмәтле кулда. Син туарсың өр яңадан, гафуланып җир анадан. Җир яралган дәвам өчен. Галәм сыный адам көчен. Хуҗа булып тик үзеңә, кал мәңгегә җирдә кешем. Иемнәргә кар
Мәрхәмәтле булган кешенең Жанның сафлыклары, күңел байлыклары Мәрхәмәтле булган кешенең Йөрәк җылылары, күңел байлыклары Мәрхәмәтле булган кешенең Мәхәббәтле кеше, бик бәхетле кеше Бизей аны эчке матурлык Мәрхәмәтле кеше, игелекле эше Бик яратыр, үрнәк алырлык Жанның сафлыклары, күңел байлыклары Мәхәббәтле булган кешедән Йөрәк җылылары, күңел байлыклары Мәрхәмәтле булган кешедән Кием татлылыгы, әле бер ми түгел Түбән җанлы, булса хуҗасы Эчке матурлыгыны кабул итә күңел Сокландыра, әнә шунысы Жанның сафлыклары, күңел байлыклары Мәхәббәтле булган кешедән Йөрәк җылылары, күңел байлыклары Мәрхәмәтле булган кешедән Йөрәк җылылары, күңел байлыклары Мәрхәмәтле булган кешедән Мәрхәмәтле булган кешедән Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Бәхет өчен күпме кирәк» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Сөембикә, Тулпар журналларыннан, Өмет гәзитләреннән алынды. Лена Шагыйрҗанның шигыре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Илсия Бәдретдинова башкаруындагы «Иреккә омтылу» җыры һәм мөнәҗәте, Габделфәт Сафин башкаруындагы «Уфалла арбасы», Гөлнара Габитуллина башкаруындагы «Нәрсә булды сиңа дөнья» һәм дә «Күңел байлыклары» исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисәми.